Мунда төрле халыкларның милли бизәкләрен күрергә мөмкин. Үзебезне зур бәйрәмдә кебек хис итәбез дә Кремль буйлап баручы кызлар, киемнәр бик кадерле. Үзебезнең татарлыкны сизәбез менә шушы күлмәкләрне кигәчтен. Ә сез нинди хис кичерешләр кичерәсез? Әби бабалардан калган кием. Без аны көн саен кимибез инде. Шул бәйрәмнәрдә генә чакыралар. Парадта теләгән һәркем катнаша ала, бер генә шарт бар. 18 июльгә кадәр милли кием киеп фотога төшәргә һәм сурәтне модный парад хэштегы белән социаль челтәргә урнаштырырга кирәк булган. Һәм менә Кремльдәге парадта үз киемнәрнең матурлыгын бәян итәләр. Хәзерге яшьләргә татар халкының милли киемнәрен күрсәтергә килдем. Аба, синең дә күлмәгең бигрәк матур икән, синнәр. Кемнеке инде бу? Бу элеккеге мишчанкалар киеме? Калфак. Электән хатын-кызның чәчләрен каплап торырга, аннары ничек дип әйтим инде, күз тиюләрдән сакларга, мизинчикларын сакларга ярдәм иткән. Бу чараны оештыручыларның максаты хәзерге заман киемнәрендә милли төсмерләрне чагылдыру. 2023 ел Татарстанда гореф гадәтләр һәм традицияләр елы дип игълан ителде. Без менә шушы чараны оештыруда шуның дәвамын күрәбез. Этне Татар дәүләт театр артистлары данлыклы Зәңгәр шәл спектакленнән үзек тәкъдим итә. Бу күренеш борынгыдан килгән гореф-гадәтләрне милли яткарларны саклау үрнәге булып тора. Бер гасырга якын тарихы булган әлеге әсәрне тамашачылар хәзер дә яратып кабул итә. Әлдермештән Әлмәндәр дә халыкның иң яраткан спектакльләренең берсе. Әлмәндәр ролен башкаручы Рафис Сәләхетдинов СССРның халык артисты Шәүкәт Биктимиров кигән киемнәрдән. Әлмәндәр бит аның образы да шундый теге. Баш-баш имес халыкчан. Яны язылышы да халыкчан. Туфан абыны бит гомман аның әсәрләре шундый. Халыкчан әсәрләр, халыкка якын әсәрләр. Моның мәгънәсе дә асылда бик кирәкле дип, чөнки хәзерге бүген бит инде менә ул әсәрләрне белми дип әйтерлек инде. Халык онытып бетермәсен дип, моны искә төшереп торабыз инде менә милли киемнәр күрсәтәләр. Элеккегә хисләр дип әйтик инде, хәзер хисләр бала чагада да, ул кешедә дә бүтәнчә бит инде менә. Бер көнне шулай сәфәр кылырга булдым. Йөри торгач хайран гына ордыртылган тамак та ашылды. Бер байга кирип кунак булырга булдым. Монда Хуҗа Насретдин спектакленнән дә үзе карарга мөмкин иде. Артистлар Камал театры фондына сакланучы элекке костюмнардан чыгыш ясый. Россия Федерациясының халык артисты Равил Шарафиев киемнәрен киеп, менә бүген чыгыш ясам белән гомумән горурланам. Үзебезнең милли мирасыбыз булган матур традицияларыбызны, театрларыбызны, чыгышларыбызны барысында саклап калырга кирәк инде яшьләребезгә, киләчәк буыннарга күрсәтергә. Әлеге чара бу көннәрдә Татарстанда узучы Яңарыш дастаннарының заманча укылышы дип аталучы фестиваль кысаларында оештырылган, аны киләчәктә дә дәвамлы итәргә ниятлиләр. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.